Хәерле көннәр, дуслар! Без инде Күргәннәр һәм күренмәгәннәр проектын дәвам итәбез. Мин инде бүген Саба районы Олы Шыңар авылында менә Марсель абыйга, Марсель Мөхәммәтовка кунакка килдем. Ул инде кәрҗиннәр үрә. Менә кара, менә шундый кәрҗиннәр ул, әйме? Марсель абый, кайчан моның белән шөгыльләнә башладыгыз сез? Моның белән балачактан шөгыльләнә башладым. Инде яшем батырым түгел. Бу әти өйрәтте минем бу кәрзиннәр белән эшләргә, өйрәргә. Аларга инде сугыш вакытында башын ук сөйләп китим инде. Бу сугыш вакытында алар инде кәрзиннәр үреп, Теләче базарына барып, шуны сатып тамак туйдырганнар. Әти сөйли торган иде, дүртенче класска барган вакытта Шушы кәрзиннәрне үреп, чабата үреп, нигә базарга барып сатып алып, костюм чалбар иң беренче тапкыр җыртылмаган җамаусыз чалбар белән костюм кидем дип сөйли торган иде инде әти. Бүгенге көндә әти мәрхүм. Шуның белән шуның белән акча эшләгән инде ул. Әй, шуның белән акча эшләп, ниткә каз оялары ясап, кәрзиннәр үреп, шулай итеп акча эшләп, тамак туйдырганнар инде. Алар үзләре тугыз бала булганнар, бабай сугышка киткән. Шуннан Менә шул әти инде кая улым олыгайгач тагын тол ул инде ну 40 яшьләр тирәсендә булгандыр бушрак вакытта кая улым әле таллар уянды микән дип мине су буена ташка ай мишә буена нигә төшереп җибәрә ди тал чыбыгына. Әйе. Башта алып кайттым мин люби тал чыбыгын җыйдым да кайттым. Әти тотып карады да улым бу булмаган әле ди. Әйе. Ничек әти? Ну аннан ул нәрсәдер үрде грубый гына әйтеп инде. Әйе. Аның Ни бар икән? Ну, аның да теге дөрес итеп җыярга кирәк икән инде. Әйе. Аның сыегын, теге соры, аны сындырып карап шулай итеп җыярга кирәк. Әкренләп шулай итеп өйрәндем инде. Теге әти әпәне күрсәтәм дә, әти миңа әйтеп төшергән ие. Улым, син аны бер дә белмәсәң, бәйләп кара дип. Әгәр дә ул талчыгы бәйләнсә, бу кәрзин үреп була моннан дип әйтә торган иде. Әйе. Шулай итеп Әтигә менеп бирәм дә, әти белән икәү бергә шулай итеп кәрзин үрәбез. Инде ул вакытта теге казлар күп итеп асрыйбыз бит инде. Үрдәк, каз, тавык чебеш. Әкренләп мин боларның барысына тагын үреп чыктым. Ни хәзер әтидән өйрәнгәннән соң. Әти инде карый да, оценка бирә, әти ул инде безнең шундый кеше, гел мактап җибәрә ди, начар булса да, менә бу кырые ни булган, матур булган бу дип мактап җибәрә ди, шуннан үсенеп китеп инде мин Туктале, әйтәм, миннән болай икән бит бу, дип шулай иттереп үреп, күрше тирәләренә, туган тумачаларга әкренләп шулай итеп бүләк итеп подарить итә башладым. Бу мәктәп, бу, бу мәктәп елларында булды инде, Әле мин бу вакытта алтынчы, бишенче, алтынчы классларда укыганмындыр. Әйе. Әле бу минем, әйе, бишенче, алтынчы класслар вакыты. Шулай иттереп, менә өйрәнеп киттем инде. Ну, грубый чыкты инде ул вакытта, грубый. Чөнки тау да бит дөрес сайларга, материалны дөрес сайларга кирәк. Әкренләп-әкренләп шомардым инде, аннары таллы эзли башладым. Монда шомагач, Казан елгаларына, нигә Волга буйларына килгәч, анда шаккаталар идем. Нәзек кенә, озын, мәйтәм, Казимиргә бер әйләнеп чыкканда, мәйтәм, бер таяк белән, мәйтәм, ничаклы әйләнеп чыгып була. Менә монда бит инде менә примерно менә любин алыста. Менә моны үрә башлагач, Бу чыбыкның бит инде грубый чыбык булса, моны монда бит ямьсез чыга. Менә моны чыбыкны дөрес итеп сайлыйбыз бит инде. Әйе. Бу бу безнең мондагы түгел. Менә Казаннан ук кайткан чыбык. Су менә теге зур сулардан. Менә ул чыбыкны бит менә ике тапкыр менә өч тапкыр ике тапкыр әйләнеп чыга, өч тапкыр әйләнеп чыкканнар бар. Ә теге кыска монда кыска үскән чыбык белән бит бер тапкыр әйләнеп чыгасың, ул жуан Болай грубый була, ямьсез була. Э. Ә бу күреп тора, бу инде хәзер моның э, ни түгел, мотор. Менә чагыштырып күрсәтү өчен бер генә нәрсә күрсәтәм. Менә бу шул чыбыкта, ә безнең үзебезнең менә чыбыктан менә монда грубый гына итеп эшләгән. Көтүгә чыккач, э, маллар яткылыкка килгәч, анда ничә утырасың инде? Сыерлар ашап эчеп йөри, бүтән кешеләр обедка кайтып китте. Шунда туктале, мәйтәм, тик утырам бит. Тонны сыздырып алдым да, ул атта яфрак ярган бит инде. Напарниклар нидән төшкәнче, ашап эчеп төшкәнче урып та куйдым. Ни. Ну, грубый, грубый булса да, ни, алып кайтам, көтүгә чыккан саен, я булмаса берәр җиргә барган саен үрәм дә генә инде. Кайтам, кайтканда кеше сорый да, Марсал абый, нәрсә ул? Мин әйтәм, кәрзин. Каян алдың? Үрдем, әйтәм. Беләм бит мин, тик тормаса, биреп калдырам. Болай әйтмә, әйтәм, Сез менә шул теге көтүдә теге ял иткән арада Әйе, ял иткән арада шул арада үреп алдым. Тиз шулай тиз эшләнәмени? Кәрҗин тиз эшләнәмени? Юк, болай грубый итеп эшләгән вакытта мин шуны аңлатырга теләдем. Грубый итеп кенә эшләгәндә тиз эшләп була. Ә менә монысы күпме эшләнә була? Менә бу, менә монда инде материалны дөрес итеп сайларга кирәк. Менә күрәсезме, менә монысының чыбыклары не инде кабыгы салдырылып, кабыгы салдырып, пшикләп эшләнә. Бу теге мондый итеп, әгәр дә бу менә бу грубый кәрзиндәге шикелле итеп кенә эшләсәң, ул матур булмый бит инде. Әйе, теге елга буена җыйдың да кайттың да ясап алмый теге. Эшкәртергә кирәк башта. Хәзер эшкәртергә кирәк. Әйбәтләп, пшикләп, менә кабыгын салдырып, әйбәтләп. Аннары ул әле алай гына түгел, аны сортларга бүлергә кирәк. Например, менә монда күрәбез бит инде менә жуан өлешләр, аларны аерым нигә куясы. Аннары менә нәзек өлешләргә куяр өчен аерым бүлеп куясың. Аннары инде аннан да кала икән инде нәзек өлешләрдән. Инде аларны да әрәм итмисең. Менә монда шикәр савытлары, не, шуның нәзек өлешеннән шикәр савытлары үреп куясың. Бер нәрсәсе дә әрәм булмый инде. Монда кешенең фантазиясеннән тора инде. Осталыктан да тора. Яшен батырым түгел. Менә шул теге. Менә хәзер инде соңгы вакытта кызлар өчен менә мондыйларын да күрә башладык инде. Яшен батырым. Бу нәрсә соң, туйгамыни бу? Әй, менә кызлар өчен туйга булмаса да, менә менә күгән дә куеп була. Бау белән генә күгән дә эшләп була. Пожалуйста, яптың. Инде моның инде өстенә фанер бит инде, капкач. Кирәк икән, монда уже выжигай итеп, ни белән, үзеңә кирәкле әйберләр ясап була. Ну, кызларны тоже бит инде алар тик тормый, утырганда бер чәчәк матур ясап куярга. Аларга бу сер алар карамага гына калдырам. Яшел батыр түгел. Менә шул. Менә астында шулай үреп эшләргә булыр иде. Ну, Болай ни өчен? Кызлар өчен, бизәнер әйберләр өчен болай аларга җайлырак. Яшел батыр. Менә монда кәрзиннәрне күрсәтеп киттем, төрле узорлар белән эшләнгән бит. Менә яшел батыр түгел, менә монда берсен берсе кабатламый торган узорлар бар. Менә болар инде тоже опять-таки үзеңнең фантазиядән тора инде. Менә бу узорларны төрлечә ясап була. Бу моны бу дәрәҗәгә җиткәнче хәйран эшләргә туры килде инде. Ул бер алдым да сразу алай гына эшлә. Инде осталыклы инде хәзер нитә үсеп бара. Әйе. Менә бит күрәсеңме, алар берсен берсен кабатламыйлар. Ә аннары бит әле тагын әгәр дә игътибар белән карасаң, монда бит әле төсләр дә бирелгән менә. Карасыз, күрәсезме? Төсләр арасына. Бу буялганмы соң бу? Әйе. Әйе, менә бу бит инде төрле буялган. Су, су сеңдерә торган буяуларны әйтик, менә элегрәк кулланып карыйм, мин марганцовкаларны кулланадыр идем ниләрне. Хәзер бит инде төрле импортный ниләр бар, буяулар. Әйтик, морилка ниләре бар инде, әз генә кушып җибәргән. Пожалуйста, матурлык кертеп җибәрә бит, икенче төс бирә, теге күңелле булып китә, теге бер төсле генә менә шул тагын нәрсә әйтәсе килә. Менә бу кәрҗиннәрне берәр кемгә кирәк соң менә бу? Хәзерге вакытта кирәкме бу? Менә сез ясыйсыз, менә иң кызыгы шунда. Моны алалармы? Бу кәрзиннәрне, бу кәрзиннәрне әгәр дә теге реклама белән чыксаң, моннан бушый алмыйсың. Чөнки хәзер безнең кеше аңлады. Дача тирәсендә үзле коттеджларны хәзер шушының белән бизиләр. Әйтик, моның белән генә түгел. Хәзер менә зур вазалар почмакларга куярлар. Менә стенада күрәсең монда, ни? Әнә, менә кызның грамотасын элеп куйды. Менә бер мәйтәм, тукта, болай гына ямьсез булып тора икән дигән идем. Мәйтәм, чыгып бар, тукта бер нәрсә эшләп куйган, бу болай гына кызык түгел бит дигән идем. Менә бит матур эленеп тора. Һәр менә дачаларда, ниләрдә шулай итеп ни белән бизиләр, натуральный әйберләр белән. Кешегә инде кулдан эшләнгән әйбер кызык инде. Әйе, кулдан эшләнгән әйбер кирәк именно кешегә хәзер. Теге яшен батырым түгел, кеше инде нидән туйды. Теге ни әйбердән? Искусственный әйбердән. Искусственный пластмассалар. Пластмассалардан, андый әйбердән туйды, кешегә хәзер натуральный әйбер кирәк. Минем үземдә дә инде теге яшен батырым түгел, менә керләр салып куяр өчен иптәшемә теге капкачлы итеп зур, ну, жуасы керләрне бит көндә генә жуып булмый. Анда алып куярга эшләп куйдым инде. Аннары зур шешәләрне күтәреп булмый. Шешәне ничәтеп күтәрәсең син аны? Су тутыргач. Менә ике ягыннан тотып, ниле итеп, сап итеп шешәләргә үреп куйдым. Әйе, менә бу кәрҗинәне кайда кулланып буласың менә бу кәрҗинә? Менә бит гөмбәгә барган бу. Һәрберсенең аның ние бар. Без татарчасын ничек инде ни? Үзенчәлеге бар инде. Үзенчәлеге бар. Нәрсә өчендер кулланыла. Менә монысы нәрсә дип уйлыйсың? Монысы ни? Ипи куярга. Ипи, ипи. Пожалуйста, ипине салдың. Не, өстен тастымал белән каплап куйдың. И бердән матур, икенчедән бит инде натуральный әйбер өстендә тора. Әйе, әйе. Менә менә монысы, менә болар инде төрле конфетлар салып куярга, пожалуйста. Әйе. Салдың, не конфетлар матур итеп. Ул. Теге әйтмешли, читтән караганда үзенә тартып тора, андагы әйберне ашап карыйсы килеп тора бит инде. Яшен батыр түгел. Менә шул, менә монда бу корзиннәрнең һәрберсен түгел нигә бар. Менә бу корзин инде зур, бу 5 литрдан артык. Бу корзин инде основной нәрсә өчен кирәк? Гөмбә җыяр өчен. Гөмбә, гөмбә җыяр өчен. Моннан да зуррак ясарга була инде күбрәк теге ни, например, безнең урманнарда үсә ни ак гөмбә. Ул урыны белән бик күп була. Ул мин үзем гөмбә дә җыям бик күп. Менә андый теге күп гөмбәләр җыйган вакытта инде мондый зурысы кирәк. Менә болар 8-10 литрлы, пожалуйста. Менә монда минем кадәр инде сезгә күрсәтергә монда күп тә калмадым, чөнки мин аларны кешегә бүләк итеп биреп барам. Нәрсә менә кеше куллансын, шуңа күрә. Нигә сатмыйсызмыни сез аны? Сатмыйсызмыни? Сатмыйм, мин теге күбрәк Әгәр дә үзе моның хезмәтең алай зур булган инде, мә, берәр тагын берәр нәрсә алырсың, я бензинга булыр дип бирмәсә, мин бер вакытта да аннан акча сорамам. Ә, Юк, инде моны сатарга кирәк, әгәр эшлисез икән шундый бер осталык бар икән. Әгәр дә теге ниткән кешеләр бар, заказ бирәләр алар сразу әйтеп. Менә миңа шундый әйберләр кирәк, шушындый корзиналар кирәк. Шушында куя торган булсын, шуны хәтле зурлыкта булсын, и алар әле эскизын да сызып бирергә мөмкин. Менә сызып бирә, шушындыйрак формада булсын дип. Шул, заказ белән дә эшлим инде яшен батырым түгел. Тагын бер нәрсә генә әйтергә кирәк. Мин бу эшне тагын да инде дәвам итәсе килде шуның белән. Безнең кияү бар иде. Ул Зеленодольский ягыныкы кияү, Мәлик исемле. Бер кайткач шулай килде дә карап утыра. Марсель абый, дим, инде бик матур бу имә, ди. Ул шундый тоже ничектер шундый әйберләр, нәзек әйберләр белән эшләргә ярата инде. Рәсемдә, рәсем, ниләр эшли. Мин әйтәм, нәрсәсе, бер нәрсәсе ул, әйдә утыр, мин әйтәм. Утырдык та, ул да алды, мин дә алдым, ясый башлады, ул да нормально гына чыкты. Ул бит инде китә ял көнне. Киткәндә ул уже бер корзина ясап алып китте. Әйе. Шуннан икенче кайтканда бу Марс абый, менә ике корзина үрдем әле, ничек булды икән, тагын кайтты бу. Уже ул балыкка йөри, балыкка йөргән вакытта күрә талның матур әйбәтләре дә бар икән. Безгә кара, монда караганда әйбәтрәк таллар. Әйе. Шул аннары ул әкренләп әкренләп талларны, аннары интернетка кереп китте, интернетта бар. Карап ясаган нинди ул. Әйе, Хәзер ул миннән дә уздыра. Миннән дә уздыра. Аның ясаган кәрзиннәре минекенә караганда уже матуррак. Чөнки аның кул астында бар бит. Мин, например, мин моны монда кайтасы булса, миңа шуны хәтле талап кайта, чем алып кайта дим дә, мин шул алып кайткан белән үзебезнеке белән кушып эшлим. Ә ул бит инде балыкка барды, пожалуйста, анда күпме кирәк, нәрсә кирәк, сайлап җыеп ала. Ә мин алай әйтә алмыйм бит хәзер. Миңа Ну, менә сез бит уже бер кешегә уже өйрәткәнсез, ул әйбәт бит инде. Әйбәт инде, юк, мин бер генә түгел, кешегә түгел, хәйран малайларга өйрәттем. Ну, ныгытып эшләп китәсе килми берсендә. Ә, шулай нишләп китәсе килми соң? Менә нәрсәдер. Файдасын күрмиләр менә. Кирәген тапмыйлар. Әй, кирәген тапмыйлар күрәсең. Не. Акчалы эш түгел бит инде. Теге кадер бит инде безнең заман шуңа әйләнеп калды. Нәрсә эшләсәк, теге күңел тынычлыгы өчен, үзең өчен дигән нәрсә арттарак калып бара. Аларга түгел акча булсын, акча акча кертсен дигән. Менә умарталык мин умартачы да, умарта асрыйм дидем бит. Менә бүгенге көндә мин яшьләрне үземнән калган буынга умарта Ның серләрен бик бирәсе килә. Ну, тоже бик атылып тормыйлар инде, яшем батырым түгел шуңа күрә. Сез укытучы булып эшләдегез, әйме? Мин производство өйрәтү мастеры булып эшләдем. Хезмәткә өйрәтү мастеры. Хезмәткә өйрәтү мастеры 36 ел эшләдем. Төрле ниләрдә эшләргә туры килде. Бакчачылык белән шөгыльләнергә туры килде. Мәктәпнең менә янга безнең күчкән вакытта, ул как раз минем эшләгән заманнарга туры килде. Ул мәктәпне икенче урынга күчергәндә инде бик тырышырга килде, туры килде. Чөнки аны стройкадан соң калган Ул кал, стройка калдыкларыннан чистартып, бүгенге көнне, әгәр дә менә сез үтеп киткәндә карарсыз, анда мин утырткан алмагачлар, анда мин эшләгән ниләр тора, агачлар утырта керү, утырткан агачлар, алар бөтенесе мин, минем заманда эшләнгән нәрсәләр бөтенесе. Мин балалар белән эшләдем менә ул сән барсында һәм безнең яшен батыр түгел, мактану да булмасын, республика күләмендә без дипломга лаек булдык. Балалар белән эшләп, шул бакчада эшләп. Бакчаның конкурс без игълан ителгән иде, районнар башта башта районда җиңдек, аннары инде республика күләмендә дипломга лаек булдык. О. Кыскача гына менә шундый.